Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Бөек шагыйребез Габдулла Тукай мәркәзебезне зурлап, «И Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан» дип язып калдырган. Милләтебезне бүгенге көндә данларга сәләтле яшьләрне үз тирәсенә туплый торган кайбер чаралар турында бүген Тел сәгатьтә сәхифәсендә сөйләрбез. Казан үзе 1000 яшәр борынгы шәһәр булса да, милли проектларны гамәлгә ашыру тарихы күптән түгел башланды. Шуңа да карамастан, киң күләмле проектлар ярдәмендә кыска гына вакыт эчендә шактый күп эшләр башкарылды. 2021 елны туган телләр елы дип игълан итү мөгаен милли проектларның үсешенә зур этәргеш ясаргандыр дип уйлыйм мин. Нәкъ менә шул елдан бик күп проектлар, чаралар, бәйгеләр үткәрелә башлады. Һәм монда да шулай ук Казан шәһәр башкарма комитетына Гүзәл Сәгыйтованың килүе зур роль ясагандыр, чөнки аның килүе белән бик күп шунда проектлар гамәлгә ашыла башлады. Аның инициативасы белән төрле чаралар үткәрелә башлады. Алар менә бүген дә бик зур уңыш белән уза. Проектларның бер өлеше масса күләм урам чаралары булса, бер өлеше өйрәтү дәресләре конкурс форматында оештырыла. Шундыйлардан без хәрәкәттә бәрәкәт проектын әйтә алабыз. Киләсе елда инде ул 5нче мәртәбә үткәреләчәк. Аның үзенең җан атарлар дип әйтмим, тамашачысы, катнашучылары инде барлыкка килде, формалашты алар. Мәсәлән, инде һәр чараны көтеп алалар, киләләр җәй дәвамында бу проектта бик актив катнашалар. Шуңа өстәп, байтирәк чарасы да зур популярлык казанды. Монда шулай үз телем бәйгесендә әйтә алабыз, яшүсмерләр һәм яшьләр арасында үткәрелә торган Гәүһәр проекты бар безнең. Апуш студиясы нинди безнең инде көчле юнәлешебез балалар белән эшли торган. Без барабыз театрга. Кыскасы, без акчачаклар ирендә. Алар караҗаннар, алар акчачаклар илен басып алмакчылар. Күптән түгел Дәрвишләр бистәсендә студияның 6нчы төркеме эшли башлады. Мэрия тарафыннан оештырыла торган Гәүһәр фестивале кысаларында сөйләм дәресләре бирәм балаларга. Хәзер инде элек безнең менә мәктәпләр, гимназиялар гына иде, мәктәп балалары гына иде. Былтырдан без балалар бакчасы балалар белән дә шөгыльләнә башладык. Аларга да дәресләр бирәбез. Я шигырь укырга өйрәнәбез, я проза өстендә эшлибез, я мәсәл өстендә эшлибез. Безнең максат балаларның күңелендә туган телебезгә, татар телебезгә мәхәббәт уяту. Нәтиҗәләре шактый, аның гала концертта алар күренә, балалар бакчаларының шадырдап торган шигырьләрен ишеткәч, балалар бакчасы баласының сөйләгән, яисә мәктәп балаларының матур теге милли киемнәрдән биюләрен күргәч, әлбәттә күңел дулкынлана, күзләргә яшьләр килә. Казанның яңа ачылган Йылмай балалар паркында Әминә проектының презентациясы узды. Биредә тамашачыларга татар телендә җырлы анимацияле видеороликлар тәкъдим ителде. Казан мэриясенең Әминә проекты кысаларында барлыгы 30дан артык җырлы ролик чыгару планлаштырыла. Шуларның күбесе Татарстан рәисе каршындагы Туган телләр комиссиясе ярдәмендә эшләнә. Бу елда мәсәлән яңа конкурслар оештырылды. Шуларның берсе мәсәлән алмачуар, бу инде иҗат кешеләре өчен. Ягъни менә без төрле яшьтәге казанлыларны да һәм шул вакытта төрле кызыксынулары булган казанлыларны да җәлеп итәргә тырышабыз шушы милли проектларыбыз белән. Шундый милли җанлы, тик тормас яшьләрнең кайберләре белән без шәхсән очрашырга уйладык. Алар туган телләрендә иҗат итәләр, башкаларны да милләт пәрвәр булырга өндиләр. Милли җанлы, креатив, иҗади, инициатив, актив яшьләр. Анда беләсеңме, шунысы кызык, аларның күбесен син инде кайдыр күргән буласың. Алар инде тик тормый торган яшьләребез безнең. Алар кайдыр һаман күренә, алар кайдыр нәрсә эшлиләр, тик тормаслар. Һәм шуңа күрә аларны күреп, бу проектта күрергә без бик шатбыз. Һәм алар үзләре белән башкаларны да тартып китерә башлыйлар. Менә шундый лидерлар дип әйтик. Үз телем бәйгесе беренче тапкыр 2021 елда оештырыла. Узган елда анда 8 проект авторы җиңү яулады. Талантлы каләм остасы белән бергә эшләү үзе бер горурлык. Микрофон алдында Дания Нәгыйм. Ярыймы, Дания? Дания, сәлам, әлбәттә керәдә.
Дания язучы кеше өчен китап чыгару әллә ни яңалык түгел инде ул, әйме? Табигый хәл. Шулай да менә бу китап синең Казан мэриясе ярдәме белән дөнья күргән бит инде. Нинди үзенчәлекләре бар аның? Сөйләп үтсәң иде. Аны язучы өчен китап яңалык түгел дигән фикер белән бит килешәсем килми, чөнки һәр китап ул бала кебек кадерле һәм бүгенге заманда китап чыгару аеруча да авыр язучыга һәм шулай китап чыгару мөмкинлеге туа икән, без аңа әлбәттә бик сөенәбез һәм озак вакытлар дәвамында әзерләнәбез. Китап чыгару идеясе буенча сөйләгәндә, шуны әйтәсем килә, менә акча турында мин улларыма китаплар укый идем, ләкин алар барысы да рус телендә, яки рус теленә башка телдән тәрҗемә ителгән. Нәкъ менә татар телендә чыккан акча, финанслар турындагы китаплар юк иде. Һәм үземнең дә татар телендә кызыклы итеп, балаларга аңлаешлы итеп китап чыгарасым килеп йөрдем, ләкин аның ничектер мөмкинлекләрен белмәдем. Һәм шул вакытларда миңа Алина Бикмуллина үз телем проекты турында сөйләде, конкурсы турында һәм шунда катнашырга чакырды. Алина Бикмуллина инде ул безнең яшь талантлы язучыбыз, аның моңа кадәр балалар өчен чыгарган китабы бар иде, хикәяләр җыентыгы. Менә шуны бергәләп уйлап, бергәләп аның концепциясын төзеп, сюжетларын төзеп, бергә менә шундый китап чыгарга насыйп булды. Биология турында татар телендә фәнни китаплар авторы Гөлнур Фәрхуллинаның иҗат җимешләре өлкәннәргә дә кызыклы. Үз телем бәйгесе кысаларында мин социаль җитәрләрдә сораштыру да уздырган идем. Балалар әти-әнисенә, якыннарына микроблар турында күп төрле сораулар яудыра икән. Мәсәлән, микроблар нәрсәгә охшаган, микроб ни өчен кирәк, шундый кебек сораулар. Балалар кызыксынар, димәк икән, китапка да ихтыяҗ бар. Балаларның күбесе микроблардан курка. Алар фикеренчә, микроблар бары тик зарарлы дигән фикердә, файдалы микроблар турында белеп бетермиләр дә. Бу мине инде микробиолог буларак горләндерде дә, һәм үз телем бәйгесендә менә катнашу өчен этәргеч тә булды. Бу елга финалист Айдар Ниязов Солтан Габаши исемендәге милли музыка фестивален үткәрергә тәкъдим иткән. Мин яшь дирижер, миңа 20 яшь кенә әле. Оркестрда яшь музыкантлар, яшь профессионаллар. Һәм беренчедән шуның белән кызыклы. Икенчедән бездә мираста да яңгырамаган партитуралар булачак. Кулъязмалардан җыелган партитуралар. Яңа карашлар, редакцияләр, төрле экспериментлар булачак, ала берсә. Милли музей булыша, Сейдәшев музей булыша. Аларда безнең уже репетициялар башланды. Әзерлек әкрен генә бара. Әлбәттә, мэрия булыша. Гүзәл Гарипова узган елда Нәҗип график новелласын бастырып чыгарган. Китапның эчтәлеге дә, формасы да бүгенге укучы өчен отышлы. Үз телем проекты була дип игъланны күргәч, мин шул комиксның идеясын биреп карарга уйладым. Чөнки минем берничә идея бар, кайсы әсәрне алырга дигән. Һәм менә Булат Минкин белән Эльзина Бюльна белән киңәшләшеп, без Фатих Әмирханның Нәҗип әсәрен сойларга булдык. Чөнки Беренчедән Фатих Әмирханның рәсемле китаплары юк. Аннан соң аның балалар өчен китаплары күптән чыкмаган. Һәм гомумән чиктер классиканы теге яңаша иттереп күрсәтергә теләдек инде балаларга. Син ничек уйлыйсың, менә шушы комикс форматы ул менә бүгенге көн яшьләренә, балаларына якынрак дип уйлыйбыз бит инде, әйеме? Якынрак, беренчедән, икенчедән кешеләр хәзер визуаль информация күп булуга күнеккән. Һәм менә балаларга да, зурларга да аны укырга җайлырак. Менә бу китапны ясаганда консультант итеп Дина Гатина Шафиковны чакырдык. Ул шундый безнең инде күренекле этнограф дип әйтергә була, тарихчы. Ул безгә күрешне күрсәтергә булышты. Ул безгә аңлатты, ничек мәсәлән бу кызлар киенгәннәр. Менә калфакның бик күп төрләре була икән. Димәк, бу комикста синең әдәби әсәр генә түгел,
сәнгатьтә, тарихи яктан да бик эчтәлекле булган инде бу синең. Әйе, шулай дип эшләргә тырыштык. Тел сагында торучылар әнә шундый була икән дигән уй фикерләр белән сәхифәбезне тәмамлыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр.